республика күләмендә оештырылган укуларда, семинарларда, конференцияларда белемнәрен яңарталар, һөнәри бәйгеләрдә педагогик осталыкларын сыйлар. 2014 елдан башлап педагогларыбыз һөнәри бәйгеләрдә катнашып, җиңү яулап киләләр. Рус теле һәм әдәбият укытучысы Саматова Гөлнар Зифас кызы ел укытучысы 2019 бәйгесенең региональ этабында 15 иң яхшы укытучылар арасына кереп, укытучы профессиональ номинациясында җиңү яулады. Белем сыйфатының төп күрсәткечләренең берсе булып, бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре тора. 2019 елгы нәтиҗәләр буенча рус теленнән уртача балл 85 баллны тәшкил итте. Татар мөхитендә туган телдә белем алып үскән укучыларның шундый югары баллга имтиханны тапшыруы бик зур күрсәткеч. Математика профиль имтиханын тапшыручыларның уртача баллы 81,2-не тәшкил итә. Шулар арасыннан иң югары балл җыючы укучының нәтиҗәсе 98 балл. Сәләтле балалар белән эшчәнлекнең тагын бер күрсәткече ул олимпиада хәрәкәте. Бөтен Россия олимпиадаларының төбәк этабында гимназия укучылары узган елны 4 урын яуласа, бу уку елында 10 призлы урынга ирештеләр. Республика олимпиадаларында быел барлыгы 56 урын. Гимназия-интернатта 154 укучыга республика олимпиадасында барысы 56 урын туры килүе педагогик коллективның системалы эш алып бару нәтиҗәсе. Гимназия-интернатның укыту тәрбия моделенең бер өлешен өстәмә белем бирү программасы тулыландыра. Әлеге программа кысаларында инглиз, төрек телләре, татарча һәм русча әдәби уку, лидерлык дәресләре, математика, фәлсәфә түгәрәкләре үткәрелә. Укыту тәрбия процессының тагы бер үзенчәлекле ягы гимназия базасында барлыкка килгән күп санлы проектлар. Күпчелек проектлар татар телен милли байлыгын пропагандалау һәм аны яшь буынга аңлаешлы итеп җиткерү максатын күздә тота. Бүгенге көндә проектларыбызны Татарстан Яңа Гасыр, Шаян ТВ каналлары куллана. Татарстан Республикасы һәм Рәсәй Федерациясеннән читтә яшәүче татарлар да алар белән файдалана. Шимай мәктәбе проектын аерым искә аласы килә. Аның кысаларында педагогларыбыз Актаныш район мәктәпләрен кураторлыкка алып, мастер-класслар, семинарлар, кызыклы дәресләр үткәрәләр. Гыйлемле, укымышлы балалар иң беренче чиратта әдәпле һәм дөрес әхлаклы булырга тиеш. Шушы нисбәттән чыгып, гимназия-интернат базасында өстәмә дәресләр вакытында балалар өчен әхлак дәресләре үткәрелә. Дәресләр дини һәм дөньяви белемнәре югары булган мәчет әһелләре тарафыннан алып барыла. Укуда һәм тормышта югары нәтиҗәләргә ирешү өчен балаларның физик һәм рухи яктан сәламәт булулары шарт. Балаларның һәр көне иртәнге зарядка белән башлана. Шулай ук чаңгыда шуу, спорт уеннары, йөзү дәресләре, футбол, бадминтон түгәрәкләре дә каралган. Балаларның сәламәтлеген ел дәвамында 2 шәфкать туташы контрольдә тота. Шулай ук укучыларга 5 тапкыр витаминлаштырылган туклану каралган. Гимназиябызда иҗади сәнгатькә зур игътибар бирелә. Мәктәбебез ачылган көннән алып төрле яшьтәге укучылар өчен бию коллективлары яшәп килә. Җыр сәнгатен яратучы укучыларыбыз Акнур вокаль ансамблендә шөгыльләнә. Укучыларга җәмгыять дәресләре бирү, киләчәк тормышка әзерләү, яшәешкә карата карашын формалаштыру максатыннан уку елы барышында төрле даирә вәкилләре, шул исәптән югары уку йортлары галимнәре, фән белгечләре, профессиональ белгечләр белән очрашулар оештырыла. Гимназия-интернаты укучылар өчен икенче ил. Көндәлек режим бирүдә яшьләрнең һәр минутын файдалы, яшәүчеләрнең һәр минутын файдалы һәм мавыктыргыч итеп үткәрү өчен төзелгән. Саф һавада уеннар, дәрес әзерләү өчен этюд вакыты, тәрбияви әңгәмәләр, җомга саен интеллектуаль мавыктыргыч чаралар. Булар барысы да укучыларның вакыты дөрес бүленсен һәм инде әлбәттә аларның күпкырлы үсеш алган шәхес булып итеп тәрбияләү максатыннан оештырыла. Әлбәттә, балаларның ирешкән уңышларына, тәрбиялегенә гимназия коллективы белән ата-аналарның бердәм эшләүе зур йогынты ясый. Укыту тәрбия процессында бер генә дә чара ата-аналардан башка үтми, проблемалар уртага салып хәл ителә. Ел фасылына бәйле рәвештә һәр чирек саен үткәрелгән спорт ярышларында, күмәк экскурсияларда, өлкәннәр, әниләр, әтиләр бәйрәмендә һәм башка чараларда
ата-аналарның теләп катнашулары шуның дәлилләре. Педагог коллектив һәм укучылар белән ирешкән уңышларыбыз шактый. Әлбәттә, безгә шундый мөмкинлекләр тудырган өчен район һәм республика җитәкчелегенә рәхмәтләребезне белдерәбез. Тик әлеге ирешкән уңышлар белән тукталып калмаска, алга тагы да югарырак максатлар куярга дигән теләктә калабыз. Моның өчен тик гимназияның инфраструктурасын һәм инде әлбәттә материаль-техник базасын баетырга кирәк. Бүгенге көндә гимназияның материаль-техник базасы, инфраструктурасы 21 гасыр мәктәбенә туры килми. Аның полилингваль мәктәпләр төзү проектына кертелүе әлеге бурычны хәл итә алыр иде дип исәплибез. Һәм инде республика җитәкчелегенең бу юнәлештә дә безгә теләктәшлек күрсәтүен сорыйбыз. Рәхмәт. Рәхмәт, Мейзор.